Күренмәсә. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Бөтен галәмнәрне, бөтен барлыкны юктан бар итеп, үзенең киң рәхмәте белән тәрбияләп, иксез-чиксез ризыкларны биреп торучы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Әлхәмдүлилләһ, менә без сезнең белән бу уку елында ахыргы дәресебезгә җыелдык. Соңгысына түгел, ахыргысына, иншаллаһ, дип э, ниятләп куябыз инде. Э, без гарантия биреп әйтә алмыйбыз бер нәрсәне дә, бер нәрсәгә дә. Шуңа күрә Инде киләсе елга димибез инде, киләсе уку елына, ягъни көзгә очрашырбыз дип, яңадан очрашырбыз дип өметләнеп, бүгенгесе инде ахыргы дәресне башлыйбыз. Тәфсир дәресе бүген сезнең белән, иншаллаһ, өч сүрәне карап узарбыз. Өч сүрә. Алар Ихлас сүрәсе, Ихлас халык телендә инде ул Кул хуалла булып йөри, шулай бит? Кул хуалла, әл-ихлас дип атала, әл-ихлас, ягъни ихлас ул нәрсә дигәнне аңлата? Чисталык, пакьлык, эчкерсезлек дип атала, әл-ихлас. Ягъни ихлас дигән дип аталуның инде сәбәбе, ягъни Аллаһ Тәгаләнең бер үзенә генә бер нәрсәне дә катыштырмыйча, катнаштырмыйча, чиста хәлдә үзенә генә гыйбадәт кылуны аңлата. Аңлата алдыммы? Әгәр дә аңлашылып бетмәсә, сорагыз шунда ук. Нәрсә? Ихласлыкның, менә әйтәбез, ихлас күңелдән. Менә мәсәлән, ихлас күңелдән булса, менә теләк телибез бит инде, әйме? Әйтәбез, ихлас күңелдән диеп. Әгәр дә синең бик матур теләкләр телисең, ләкин шул ук вакытта күңелеңдә кеше мине мактасын, бу кешеләрнең күңелләре булсын инде, ярар инде дигән уй булса, синең, димәк, шушы ихласлыгыңа ят әйбер катышты да, ихласлыгың бетте, бу ихлас түгел. Кешеләр тыңлап торырга мөмкиннәр, бу кеше чынлап ихластан сөйли дип, ләкин чынлыкта ул ихлас түгел. Шулай бит? Шуңа күрә гыйбадәт кылган вакытта да инде Аллаһ Тәгаләнең үзенең бер ялгызының ризалыгын гына теләп, үзенә генә гыйбадәт кылса, бу була җәмәгать әл-ихлас. Аллаһ Тәгалә шушыны тели бездән. Шуны хәтта дөньяга килүебезнең максаты бит инде гыйбадәт. Ә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма умиру илля лиябудуллаһ" ди. Аларга ди, һичбер нәрсәне әмер итмәдем, бер нәрсәне дә әмер итмәдем ди, иллә мәгәр гыйбадәт кылырга әмер иттем ди. Һәм гыйбадәт кылганда ихласлыкны әмер иттем ди. Шуңа күрә бу сүрә Ихлас сүрәсе дип атала. Икенче безнең караячак сүрә иншаллаһ, өлгерербез дип ышанам инде. Моны тизрәк карарбыз инде бүген бүгенге дәрестә. Икенчесе Әл-Фәлак. Әл-Фәлак сүрәсе. Нәрсә ул фәлак? Фәлак ул бөтен әгәр дә тәфсирләрне карасагыз да, анда Язылган таң дип. Таң сүрәсе. Урысча тәфсирне карасагыз, анда рассвет дигән. Ә болай караган вакытта инде туран турыдан туры тәрҗемәсе аның аерылу аерылу бер нәрсәнең икенче әйбердән аерылуы фәлак дип атала. Бер нәрсәнең икенче нәрсәдән аерылып китүе бер нәрсәдә бер нәрсәдән шул ук әйбердән икенче әйбернең аерылып чыгуы бу әл-фәлак дип атала. Шулай ук икенче төрле ул расщепление. Ничек була инде ул расщепление? Таркату бит инде, әйеме? Таркатып җибәрү, ягъни аеру. Бусы була Әл-Фәләк. Мин сүрәләрнең исемнәрен әйтеп чыгам башта. Һәм инде Ән-Нас, сурату Ән-Нас. Нас нәрсә ул? Кешеләр. Кешеләр дип атала торган сүрә. Һәм әйтергә кирәк, җәмәгать, менә шушы пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең шушы өч сүрәне укып, үзен үзе өшкергәнлеге нәрсә? Мәгълүм, әйе. Шушы сүрәне, өч сүрәне укып өшкергән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Өч сүрәне укып өшкергән. Көн саен ятканнан соң үзенең учына өреп яки төкереп, ягъни төкерексез төкергән, шушылай иттереп һәм бисмилләһ дип әйтә өч тапкыр һәм аннары Ихласны укый, Кул һуалланы укый, аны Фәләкне укый, Нәсне укый, өчәр өч мәртәбә яки җиде мәртәбә укый да һәм битен сыпырган, һәм башын, һәм бөтен тәнен сыпырган. Булдыра алган хәтле. Бу җәмәгать атала рокыя дип. Рокыя өшкерү, үзеңне үзең өшкерү. Әгәр дә җәмәгать авырып китәбез икән, чирләп китәбез икән, эчебез поша икән, нәрсә дә булса чир, чир, чирле, чирү, чиребезне тойсак, үзебезне үзебез менә шушылай өшкерергә кирәк. Ягъни нәкъ менә өшкерүчене э, чакырып өшкертү түгел, ә үзебезне үзебез өшкерергә өйрәнергә кирәк. Пәйгамбәребез шушылай үзен үзе өшкергән, рокыя кылган. Ә инде чирләп авырап яткан вакытта инде, хәле авыр булган вакытта пәйгамбәребез кемгә кушкан? Гайшәгә, радияллаһу анһа. Пәйгамбәребез янында Гайшә укып, учларына өреп, пәйгамбәребезнең учына өреп, аның кулы белән, ягъни сыпырганыннар. Ягъни пәйгамбәребезнең учына өргәндә пәйгамбәребез сыпырган иде шушылай үзе. Саллаллаһу алейхи ва саллям. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы ахырдан иңгән ике сүрә ул муаввизатайни дип атала, ягъни Аллаһ Тәгаләгә ялвара торган, сыена торган ике сүрә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, шушы ике сүрәне укып ди, Аллаһ Тәгаләгә сыенган кеше ди, бүтән ди, бер нәрсә белән дә ди, Аллаһ Тәгаләгә бүтән сыена алмый. Ягъни бүтәнчә сыена торган шушындый бүтән әйбер юк. Ягъни бу ике сүрә шундый олы сүрәләр. Бик олуг булган сүрәләр. Фәләк белән Нәс. Әйе, Фәләк белән Нәс. Ләкин пәйгамбәребез инде уку өшкергән вакытта Кул хуалланы да, Ихласны да кертә һәм Фәләк белән Нәсне дә шушылай укып өшкерә үзен үзе. Ләкин җәмәгать без аның мәгънәсен аңларга тиешлебез. Ихлас сүрәсенә күчәбез. Бисмиллаһир рахманир рахим. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кул һуаллаһу ахад". Барыбыз да беләбез, кул дигән сүзнең мәгънәсен, ул әмер булып килә, әйт дигән сүз. Димәк, әйт дигәч, Аллаһ Тәгаләнең бу әмере, шулай бит? Әмере. Без шушылай дип әйтергә тиешлебез дә. Кул һуаллаһу ахад. Ул ди, һуа, Аллаһу, ул Аллаһ, ахад, бердән-бер, ялгыз бердән-бер. Ул Аллаһ, бердән-бер, ялгыз. Ягъни кайбер кешеләр аңлыйлар болай. Аллаһ Тәгалә бер ялгызы, бер үзе генә. Ягъни ул бер бит инде, беркем дә Аллаһыны менә берәрсе килеп әйткәне бармы? Аллаһ ике дип. Ишеткәнегез бармы христианнарның Аллаһ ике дигәнен? Мөселманнарга да, башкаларга да әйтәләр, все мы ходим под одним Богом диләр. Монотеистлар, ягъни бер Аллаһка гыйбадәт кылучылар саныйлар. Ләкин, ләкин, ләкин бар. Но, бик зур но бар. Аллаһ Тәгаләне бер дип әйтсәләр дә, бүтән илаһләргә табыналар. Менә бу әхәд бердән-бер, ул үзе генә лаеклы дигән сүз, әхәд. Әйе, үзен генә, үзенә генә гыйбадәт кылырга лаеклы Аллаһ. Шуңа күрә кешегә әхәд дип кушмыйбыз, Габдул әхәд дип кушабыз. Габдул әхәд булса, шушы әхәднең колы була. Алла шулай инде бит. Әйе, кул һуаллаһу ахад. Ни өчен шушылай дип әйтергә куша Аллаһ Тәгалә? Мушрикләр, Мәккә гарәпләре, мушрикләр киләләр дә пәйгамбәребез янына саллаллаһу алейхи ва саллям. Эй Мөхәммәд, безгә синең Раббың, ягъни Аллаһ турында сөйләп бир әле, ниндиерәк ул? Алтыннанмы ул, көмештәнме, агачтанмы? Таштанмы дип, аларның бит не шундый була. Таштан, агачтан, хәтта беләсезме, хөрмәдән ясый торган булалар, табына торган иләһләр. Хөрмә, финик. Кечкенә генә менә шушылай лепить итеп ясаган шушындый сыннары була. Шушы сыннарга гыйбадәт кылалар. Һәм ашыйсылары килсә, тагын ашып, ашап куя торган булганнар шушыны. Ягъни үзләре гыйбадәт тә кылалар, ашыйсылары килсә ашыйлар. Алар сорый, сорыйлар, кем, нинди ул Аллаһ дип. Ләкин җәмәгать, гарәпләр шул, шул ук вакытта Аллаһ Тәгаләгә ышансалар да, пәйгамбәребездән шулай сораганнар, нинди, нәрсәдән ясалган ул дип әйтеп. Аны менә кешегә җәмәгать гел тотып тотып карый торган әйбер кирәк. Гаҗәп ул, әй бит. Кешегә менә гел, әгәр дә аның берәр нинди я кесәсендә, яки муенында берәр нинди тотып капшап карый торган әйбер булса, әйме, ул менә шушынарга күбрәк таяна кеше. Аллаһка түгел. Муенында йөртә торган булса, берәр нинди яки мендәр астында булса аның. Менә шушындый анарга теге на ощупь тотып карый торган әйбер кирәк адәм баласына гел. Я анарга таш кирәк, я берәр нинди дага кирәк моны. Нинди булса бер әйбер кирәк шушындый табынырга. Ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Ул Аллаһ дип бердән-бер ялгызы үзенә генә бер ялгызы дигән сүз бит инде. Гыйбадәт кылырга лаеклы дигән сүз үзе генә. Ахад. Кул һуаллаһу ахад. Бер ялгызы. Икенче аят. Аллаһу самад. Аллаһ ди, ул ди ас-самад. Ас-самад дигән сүзне менә укыган вакытта, әлбәттә, хәрефне дә төзәтергә кирәк. Хәрефне дә кайбер кеше укый самад урынына сәмәд дип укый. Балаларны да шулай өйрәтәләр. Укырга кирәк ас-самад. Сад хәрефе. Безнең гарәп телендә өч с хәрефе бар, шулай бит? Безнең син бар, сад бар, баштан иң беренче. Фә бар, син бар, сад бар. Ә бу ас сад хәрефе белән килә. Ас-самад. Нәрсә дигән сүз ул, җәмәгать? Ул хуҗа, иң зур, бөек хуҗа һәм бөтен барлык, бөтен хайваннар, бөтен бөҗәкләр, хайваннар, кошлар, җеннәр, кешеләр, фәрештәләр, бөтенесе дә Аллаһы Тәгаләгә мохтаҗ дигән сүз. Аңлашылдымы? Самәд, димәк, ул кешеләрнең ихтыяҗларын, кешеләрнең сорауларын, кешеләрнең догаларын, кешеләрнең таләпләрен кабул итүче һәм кешеләр анарга мохтаҗ, бөтен барлык анарга мохтаҗ дигәнне аңлата. Бөтен кошлар, бөҗәкләр, бөтенесе. Ягъни үзләренең таләпләре белән, догалары белән кешеләр Аллаһ Тәгаләгә гел мохтаҗ, мөрәҗәгать итеп торалар. Аллаһ Тәгалә әйтә, җир белән күкләр, ди, җир белән күкләр арасында булган бөтен әйберләр, ди, хайваннар, ди, ай белән кояш, ди, Үләннәр, агачлар, бөтенесе дә ди, Аллаһ Тәгаләгә нишлиләр ди? Гыйбадәт кылалар, сәҗдә кылалар ди. Бөтенесе. Тәсбих әйтеп торалар бөтенесе. Ләкин менә ташлар, үләннәр, агачлар, менә без аларны ишетмибез. Ләкин Аллаһ Тәгаләгә алар тәсбих әйтәләр. Без ишетмибез. Аллаһ Тәгалә әйтә, сизмисез сез аларның ди тәсбих әйткәннәрен. Менә минем әйткәнем бар, менә алар тәсбих әйтү нәтиҗәсе дип мин сезгә сөйләгән идем. Мәсәлән, күргәнегез бар, шундый зәгыйфь булган, шушындый йомшак булган үсемлекләр, алыйк чирәмне, алыйк э, ничек э, гөмбәне мин әйткән идем, гөмбә шундый тотсаң бит инде шундук э, нитеп таралып, уалып китә торган әйбер, хәтта җәмәгать Өстенә асфальт җәеп китәләр, әмма асфальтны тишеп тә чыгалар. Чөнки алар нәрсә? Аллаһ Тәгаләне тәсбих әйтеп, Аллаһ Тәгаләне мактап үсәләр. Тәсбих әйтәләр. Димәк, бу нәрсәне аңлата? Аллаһ Тәгаләнең исемен искә ала торган, э, искә алса, ул, димәк, бер нәрсә дә анарга каршы тора алмый дигән сүз. Бөтен нәрсә Аллаһ Тәгаләне мактап тәсбих әйтәләр. Менә мәсәлән, э, Сөләйман алейһиссәлам үзенең гаскәре белән, халык белән кырга чыккан яңгыр сорарга. Шул вакытта ул бит инде Сөләйман пәйгамбәр бит инде кырмыскаларның телен аңлаган. Шунда ул җәмәгать бер кырмысканың кулларын күтәреп, догага кулын күтәреп Аллаһ Тәгаләдән сораганлыгын күргән һәм ишеткән. Ничек иттереп дога кылган? Э, шушы кырмыска. Эй, Раббым, без синең мәхлукларыңнан безне яңгырың белән сөендер, дип. Ягъни яңгыр җибәр безгә, дип. Сөләйман галәйһиссәлам әйткән, борылып, әйдәгез, кайтып китик, инде берәүнең догасы кабул булды, дигән. Ягъни моннан без беләбез, моннан без беләбез, бу риваять шушындый. Бу э, бит, бит инде кырмыскалар да, умарта кортлар да, башкалар да, димәк, Аллаһ Тәгаләгә ялваралар. Тәсбих әйтәләр. Димәк, без адәм балалары шулай ук Аллаһ Тәгаләгә ялварырга Бөтен эшләребездә, изге эшләребездә Аллаһ Тәгаләдән ярдәмне сорарга тиешлебез. Менә бу җәмәгать әс-Самад ул бер нәрсәгә дә мохтаҗ булмаган зат дигән сүз һәм башкалар анарга мохтаҗ дигән сүз. Әс-Самад. Аллаһу Самад. Өченче аят ләм ялид ва ләм юлад. Әйтәсем килә, икенче аят хакында әле әйткәнем бар, дөрес әйтмиләр дип. Әс-Самад, мәсәлән, Сәмәд дип укыйлар. Сәмәд дигән сүзнең мәгънәсен карасагыз, ул удобрение була. Удобрение дип тәрҗемә ителә. Удобрение, ягъни э, бакчага, ну, кырга сибә торган. Әгәр дә инде җәмәгать Аллаһ дигәннән соң, Аллаһ бит инде Ас-Самад, всемогущий, шундый э, бернигә дә мохтаҗ булмаган зат Дигәч, әгәр сәмәт дисәң нәрсә була инде ул? Үзегез беләсез, шуның өчен андый сүзне димәк әйтергә ярамый. Шулай бит инде. Балаларыбызга да өйрәтергә кирәк. Ас-самад, ягъни дөрес иттереп әйтергә. Аллаһу самад. Ләм ялид ва ләм юлад. Ул бер, ул бер кемне дә ди тапмады, ягъни тудырмады. Ләм ялид. Ва ләм юлад һәм үзе дә бер кемнән тумады ди. Шуның өчен Аллаһ Тәгаләнең әнисе дә, әтисе дә, әбисе дә, бабасы да, балалары да, оныклары да, бер, хатыны да беркем дә юк. Ягъни Аллаһ Тәгалә ул беркемнән дә тумады һәм беркемне дә тудырмады. Бу кемнәргә инде җәмәгать әйтелгән? Бу җәмәгать э, яһүдләргә, насараларга һәм мушрикләргә әйтелә. Җәмәгать Аллаһның улы бар дип әйтүче, кызы бар дип әйтүчеләр булган, хәзер дә бар. Мәсәлән, хәзергесе вакытта да әйтәләр ничек кызларга әйтәләр мәсәлән, э, фәрештәләр шикелле дип әйме? Җәмәгать, э, әгәр шулай дип әйтсәң, без инде гөнаһлы булабыз хәзер. Чөнки фәрештәләрдә нәрсә юк, җенес юк. Ир заты, хатын-кыз заты юк. Ә мөшрикләр әйткәннәр, Аллаһ Тәгаләнең кызлары фәрештәләр дип. Аллаһ Тәгаләнең кызлары бар, алар фәрештәләр дип. Аллаһ Тәгалә әйтә, үзләренә ди малай кирәк ди, миңа ди кызны приписывать итәләр ди, миңа кыз, аның кызы бар дип әйтәләр ди. Теге үзләре кыз тугач кайгырганнар бит инде, әйме? Наданлыклары сәбәпле. Малай туса шатланганнар. Ә фәрештәләрне ди миңа ди язалар ди. Ягъни миңа ди нисбәт кылалар ди. Аллаһның кызлары дип әйтәләр ди, мушрикләр. Яһүдләр әйткәннәр, Гозәирне, Гозәир алейһиссәламны Аллаһның улы дип әйткәннәр, Гозәир. Христианнар әйткәннәр, насаралар Гайсә пигамбәр, Гайсәне пигамбәр димиләр инде алар аны. Гайсә Аллаһның улы дигәннәр. Моның турында аятлар бар Коръәндә. Аллаһ Тәгалә субханаху ди. Бөтен кимчелектән пак Аллаһ Тәгалә, Аллаһ ди. Ләм яттахиз э, сахибата вала валада. Ул ди, аның хатыны да юк ди, балалары да юк. Әхәд, бердәнбер. Әгәр дә хәзер шулай булса, әйме, аның нәселе булыр иде бит инде, әйме? Нәселе булса, аның нәсәбе дә була, ягъни элек, аның да элек бабалары бул. Нәрсә була бу? Бу җәмәгать хаос, кот чыккыч әйбер. Ә ул әйтә, бердәнбер ди, Аллаһ, ягъни хуҗа, мин генә ди. Шуның өчен аның бернинди дә э, баласы да юк, кызы да юк. Э, мин ялгызым ди Аллаһ Тәгалә. Һәм аның шикелле вәләм якул ләһу куфуан ахад. Һәм анарга охшашлы ди, охшашлы, тигез булган, аның шикелле тигез булган берәү дә юк ди Аллаһ Тәгалә. Бер зат та юк Аллаһ Тәгалә белән тиң булырлык. Аның шикелле ди бер зат та юк. Иллә мәгәр Аллаһ Тәгалә үзе генә. Шуңа күрә аны бер кайбер кешеләр чагыштыралар, ниндидер ул бер мәсәлән, зур бер матур, аппак сакаллы шушындый бер бабай шикелле мәсәлән. Күз алдына китерәләр, мультфильмнар төшерәләр. Һәм бу бик зур гөнаһ, җәмәгать. Чөнки нәрсә? Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ләйсә кәмислихи шәй ва һуа сәмиул басир. Аның шикелле берәү дә юк. Бер зат та. Менә карагыз, җәмәгать. Кешеләрнең асылы нәрсә? Асылы нәрсәдән яратылганнар? Җирдән. Җирдән. Җирне Аллаһ Тәгалә балчыкка әйләндерә. Балчыктан аннары балчыкны киптереп, э, форма биреп, атабыз Адәмне барлыкка китерәме? Ярар. Җеннәр нәрсәдән яратылган? Уттан яратылганнар. Фәрештәләр нәрсәдән яратылганнар? Нурдан яратылганнар. Ә Аллаһ Тәгаләнең бернинди дә аларга катнашы бернинди дә юк. Бер нәрсә белән дә чагыштырырга ярамый. Ләйсә кәмислихи шәй. Бер нәрсә дә, бер кем дә анарга абсолютно ошамаган. Шуңа күрә җәмәгать бөтенләй менә шайтан шушындый уйлар китерергә мөмкин. Күңелләребезгә салырга мөмкин. Ниндидер уй. Ләкин Аллаһ Тәгалә хәтта мисал да китермәскә куша. Мисал да китермәскә куша. Без якынлаштырыр өчен мисал китерәбез инде. Ләкин Аллаһ Тәгалә белән менә ул шундыйрак дип әйтеп ярамый мисал китерергә. Менә ишеткәнебез бар. Олы яшьтәге әбиләр, бабайлар, алай эшләмә, улым, Алла бабаң ачулана дип әйтеп, шушындый сүзләр әйтәләр. Ягъни бу шулай ук гөнаһ. Чөнки ул без аны яшь дип тә әйтә алмыйбыз, карт дип тә әйтә алмыйбыз. Ягъни бернинди сыйфат биреп бирергә ярамый. Аллаһ Тәгалә үзен аңлата. Ла та'хузуху синату ва ла наум. Нәрсә ди? Йокы да юк, йокымсырау да юк ди Аллаһ Тәгалә. Йокламый да, йокымсырамый да. Ашамый да, эчми дә. Аның әүвәле дә юк, ахыры да юк. Үзе гел бар. Гел булган. Менә күрәсезме? Шуңа күрә җәмәгать менә бу сүрә шундый олы сүрә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә инде, бу бер вакытны әйтә, берәрегез ди, э, шушы Коръәнне ди, Коръәннең ди өчтән берен, треть, көн саен укып чыга аламы ди. Сәхабәләр әйтәләр, кем булдырыр икән аны дип. Өчтән бере күп бит инде ул. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Ихлас сүрәсе Коръәннең ди өчтән берен тәшкил итә ди. Коръәннең өчтән берен тәшкил итә. Ягъни әгәр дә Кул һуаллаһны берәү укыса, Коръәннең өчтән берен укыган кебек була. Ягъни ничек? Чыннан да өчтән, менә ха өчкә бүлегез, өчтән берен укып чыккан шикелле булмый, ә бәлки әҗер савабы була. Әҗер савабы була. Ләкин Коръәннең Коръәнне шушылай уку, уку өчен әй бит, аның аерым бер дәрәҗәсе. Ләкин Кул һуаллаһын әгәр бер кеше укыса, ул кеше Коръәннең өчтән берен укыган кебек саваплы була. Ләкин нәк укып чыккан кебек булмый. Нәк укып чыккан кебек булмый. Мәсәлән, бер мисал китерәм. Менә Мәккәдә, Мәккәгә баргач, Мәккәдә укыган намаз, бер рәкәгать намаз күпмегә тапкырлана? 100 мең. Әйе, 100 мең. 100 мең рәкәгать, бер рәкәгать 100 мең рәкәгать. Хәзер, мәсәлән, һәм Мәккәдә, Мәккәдә укып кайтты хәзер бер кеше, болай ди, әйтик инде, ике рәкәгать намаз, әйме? Ул хәзер тапкырланды 100 меңгә. Ул хәзер укыды күпме? 200 мең рәкәгать укыды бит инде. Хәзер ул санап чыгара да хәзер ничә еллык намаз монда килеп чыга шулай бит. Хәзер кайткач намаз укымыйча яши ала, яши аламы ул, юкмы? Юк бит. Әҗерен бирде ул анарга, ләкин менә шушы укыганның э, ансы икенче төрле. Әйе, мәгънә белән ансы, җәмәгать. Әҗер, сәвап бирә Аллаһ Тәгалә, ләкин син уйларга тиешле түгелсең, мин инде боларны укымасам да ярый хәзер дип. Шулай бит инде. Шуңа күрә дөрес итеп аңларга кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер э, кешегә нәрсә дип әйтә? Бу сүрәне яратканы өчен Аллаһ Тәгалә аны ярата, анарга шулай дип әйтегез дигән. Бер кешене җибәргән бер нигә? Кешеләр янына инде, ягъни бер отряд дип әйтик инде. Аны имам иттереп. Ул имам иттереп ук, имам итеп укый, башкаларны укыта. Ул гел Фатиха сүрәсен укый бит инде рәкәгать саен. Бер сүрә укый. Ну, шушы сүрәдән соң тагы Кул һуалланы куша торган булган. Ахырдан. Гел Кул һуалланы укый. Ник алай эшлисең дип сораганнар, ул бит җитә бит инде, сүрә бер аят укыдың, анда тагын ник Кул һуалланы гел өстисең? Или Кул һуалланы гына укы инде, или шулай без өйрәтергә яратабыз бит инде, гел шушылай. Анарга шулай дип әйтәләр. Э, Пәйгамбәребезгә әйткәч, сорагыз әле, ни өчен шулай эшли ул дип сорагач, теге кеше әйткән, чөнки ул Аллаһ Тәгаләнең анда сыйфатлары, Аллаһу самад, ләм ялид ва ләм юлад. Мин аны шуның өчен яратам ди. Сыйфатур Рахман. Рахманның сыйфаты. Шуннан соң пәйгамбәребез әйтә, анарга хәбәр итегез, Аллаһ Тәгалә аны ярата ди. Ихлас сүрәсен менә шулай яратып, мәгънәсен аңлап, әгәр укысак намазда яки болай, Аллаһ Тәгалә, димәк, ул кешене ярата торган була. Әлбәттә, инде мәгънәсен аңларга кирәк. Шушындый Аллаһ Тәгаләнең сыйфатларын белеп, аңлап, кабул итеп, менә шул вакытта Аллаһ Тәгалә ул кешене ярата торган була. Ләкин инде бу кешене ярата дип әйтеп, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзе әйткән аның хакында. Ләкин әгәр дә бер кеше хәзер укыса, сине Аллаһ Тәгалә ярата дип әйтеп булмый бит инде. Чөнки без белмибез, яратамы ул аны, юкмы. Ләкин без инде шушыны максат иттереп, күз алдында тотып, димәк, укырга тиешле булабыз. Менә бу җәмәгать Ихлас сүрәсенең э, тәфсире. Икенче нигә күчәбез? Сүрәгә Фәләк сүрәсе. Бисмиллаһир рахманир рахим. Кул әгъузу би раббил фәләк. Аллаһ Тәгалә әйтә: Кул әйт. Әй Мөхәммәд, беренчедән, әй Мөхәммәд әйт. Чөнки ул анарга беренче иңә, э, элек шушы ике сүрә иңгәнчегә хәтле Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бүтән төрле догалар белән Аллаһ Тәгаләгә сыена торган булган. Ләкин пәйгамбәребезгә шушы ике сүрә иңгәннән соң Ул шушы ике сүрә белән генә Аллаһка сыена торган булган. Аңлашыламы? Әгузу дигән сүз ул җәмәгать сыенам дигән сүз. Яклауны сорыйм дигән сүз. Ярдәмне сорыйм, яклауны сорыйм Аллаһтан. Әгузу билләһи. Мәсәлән, әй бит. Аллаһ Тәгалә әйтә, әгузу дип әйтте. Сыенам дип әйтте. Нәрсәдән? Нәрсәгә? Бираббил фәләк. Таңның Раббысына. Таңның Раббысына. Аллаһ Тәгалә таңны аттыра. Менә кайсыбызның катнашы бар таңның атуына? Кичнең җитүенә тоткарлап торырга берәр ничек. Бер кем дә каршы тора алмый. Аллаһ Тәгалә әйтә, Рабб, тәрбияче, я Фәләк таңны аттыра. Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә ди, сезне ди, төнлә ди, йоклаган вакытыгызда төн килеш калдырсам төнне ди, сезгә ди кем яктылыкны алып килә ди. Әгәр дә яктылыкны тудырып көн килеш аны бер тигез ди калдырсам ди, бер төсле калдырсам, төн килмәсә ди, сезгә кем ди, сез ял итә торган төннәрне кем китерә ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, Инна фи халкис самавати вәл арди вә ихтилафил ләйли вән наһари ләаятин ли улил әлбаб. Җир белән күкләрнең яратылышларында ди. Көн белән төннең алмашынып, алмашынып йөрүләрендә ди. Акыл ияләре өчен ди зур гыйбрәтләр бар ди. Менә җәмәгать сәгатьне алабыз әйме? Без аны гел я батареяны алмаштырабыз, туктый, я карыйсың алга китә, я артта кала, я чаба ул, я соңга кала. Электронныйлары да шул. Бора торганнары да шул, бөтенесе. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең йөри торган вакыты ник ялгышмый ул? Менә атеистлар шуны аңлатып бирсеннәр. Аналар аны уйламый бөтенләй. Природа дип әйтәләр инде. Алар природага ышана. Бөтен сәгатьләр, бөтен вакытны кояшның йөреше белән, айның йөреше белән үлчәп чыгаралар барысын да, санап чыгаралар. Аллаһ Тәгалә ялгышмый. Ләкин кеше ясаган әйбер ялгыша. Гел төзәтеп торырга кирәк. Фәләк җәмәгать ул таң дип әйттек, ләкин фәләк ул таң дигән сүз генә түгел, ул аеру дигән сүзне аңлата. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә Фаликул хабби вән нәва. Менә монарга игътибар итегез, җәмәгать. Ул Ән'ам сүрәсендә Менә ничек дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Фалик. Нәрсә дигән сүз фалик? Аеручы ул ди. Хабби орлыкны ди, вәннәвә һәм төшне ди. Төш. Ә? Күрә торган төш түгел. Әле сез теш дип тагын аңламагыз, теш түгел. Төш нәрсә ул? Ядро, әй бит, ядро. Яки нәрсә, икенче, менә җимешнең төше булаймы? Җимешнең төше. Әйе, юк. Орлык ул ансы, мәсәлән, алма орлыгы. Ә әннәвә нәрсә ул? Ул хөрмәнең төше, ул каты, катырак. Әйе. Менә бу җәмәгать икесе ике әйбер. Берсе аның йомшак, икенчесе кап-каты таш шикелле. Ничек дип әйтә? Косточка. Бөтенләй ул кость дигән алынган бит инде. Косточка. Ул каты ул. Каты. Җимешнең теше, мәсәлән, воткинчыга хәтле ул косточка. Эчендә тагын теш бар. Аллаһ Тәгалә әйтә: Фаликул хабби ван нава. Орлыкны да ди, һәм ди, төшне дә ди, косточканы, ул аера ди. Мәсәлән, таш шикелле хөрмәнең орлыгын туфракка утыртып, су сибәсең дә, әйме, ничек иттереп ул аны ярып, аннан чыгара. Анда бит, җәмәгать, аның бөтен агачның төзелеше шушы орлыкка салынган бит әле ул анда. Ничә ул анда яфрак ярачак, нинди аның бөреләре булачак, ничек җимеш бирәчәк, бөтенесе анда заложено, ул орлыкка. Эчендә. Һәм ул нинди таш шикелле булмасын, Аллаһ Тәгалә аны, мин аны ярып ди, бүрттереп ди чыгарам ди. Утыртасың, помидор орлыгы күзгә дә күренми торган бер әйбер, әйме, чыга, тишеп чыга. Аллаһ Тәгалә әйтә, сез ди, менә шушыны ди, эшләп карагыз әле ди, үзегез ди. Чыгарыгыз ди шуннан. Имән орлыгы шундый кечкенә генә инде ул, әйме, имән, әйме. Нинди зур, каты, яман каты агачка әйләнмәсенме шушы орлык? Аллаһ Тәгалә әйтте, фәлик, фәлик айра ди, ул кечкенә орлыктан ди, икенче әйберне ди. Ягъни чыгара, шыттыра, үстерә ди. Икесен дә, орлыгын да ди. Ни өчен ул аерым әйтә шулай, җәмәгать? Йомшагыннан да һәм катыдан да ди, аерма юк, Аллаһ Тәгалә җан кертә ди. Менә орлыкларны киптереп калдырабыз бит әле без, әйме? Кышка. Икенче елны бит чыга ул. Кап-каты. Аллаһ Тәгалә әйтә, Юхриҗул хайя минәл мәййити ва юхриҗул мәййитә минәл хай. Үлгәннән ди, ул ди, терене чыгара ди. Тередән ди, үлгәнне чыгара ди. Орлык менә кап-каты, су сибәсең дә, ул тишелеп чыга. Үлгәннән Аллаһ Тәгалә терене ясый. Тередән үлене чыгарам ди. Мәсәлән, алыйк э, йомырка, тавык бит утыра бит инде, яки инкубаторда. Ул бит инде үлгән бит инде, ләкин ул аннан чыгара терене. Гаҗәп, гаҗәп искиткеч. Менә миңа күп фотографияләр дә җибәрәләр. Хәзрәткә күрсәт әле моны, менә фотография, күр әле минем тавыкны йомырка салган. Анда хәзер гаҗәп күбәйде ул, Аллаһ дип язылган, әй бит, Аллаһ дип язылган. Кеше инде инде хәзергә исе дә китми башлады. Ләкин җәмәгать ул йомырканың төзелешенә исе дә китмиләр. Аллаһ дип язсалар, языл, язылган булса, гаҗәп дип әйтәләр. Ләкин бит җәмәгать үзе могҗиза бит ул. Шушының эченнән Аллаһ Тәгалә шушындый матур, йомры, шушындый матур бер җан иясен чыгара, әйме, сөеп туймаслык ит, бер җан иясе чыга бит. Күзе дә бар аның. Аның бөтен нәрсә эшләргә икәнен белә ул. Чукырга икәнен дә белә ул, чүпләргә икәнлеген дә белә. Канатын да кагып ала инде. Эчендә бөтен органнары бар. Кем аны җыештыра? Барлыгы. Әле җәмәгать йомырканы менә мәсәлән пешерәбез бит инде, әрчибез, анда куыш урыны була. Анда беркем дә аны җәмәгать уйлаганы булмагандыр элек, ләкин ул бит шулай ук Аллаһ Тәгалә анарга шушы әле эчтә барлыкка килгәч, Аллаһ Тәгалә анарга суларга һавасын бирә шушында. Ике көнлек ди. Дөресме, юкмы? Ике көнлек. Ике көнлек һава шушында. Ике көн эчендә чыгарга тиеш. Тык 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 сугып ята бит инде ул чыгарга. Ике көнлек. Артыгы кирәкми. Ә? Әйе, әйе, томалана аннарсын. Шуның өчен җәмәгать Аллаһ Тәгалә гыйбрәтләнегез ди. Фәликул хабби вән нәва, ул ди җанлыдан җансызны, җансыздан җанлыны чыгара, э, төшләрдән ди һәм ди э, орлыклардан ди үстереп чыгара ди. Менә бу Раббы Аллаһ Тәгалә, безнең Раббыбыз, тәрбиячебез. Мин шәрри ма халак. Нәрсәгә сыенам дип әйтте? Ягъни таңның Раббысына, аеручының Раббысы, э, аеручы булган Раббыбызга сыенам дип әйт. Нәрсәдән? Мин шәрри ма халак. Бөтен Аллаһ Тәгалә бар иткән начар нәрсәләрнең зыяныннан дип әйтте. Начар нәрсәләрнең зыяныннан. Нинди начар әйберләр бар, җәмәгать? Нәрсәдән башларга кирәк начар әйберләр дигән вакытта? Аллаһ Тәгалә төзегән, димәк, бөтенесе дә яхшы әйбер түгел, шулай бит? Мәсәлән, елан чага, берәр э, тешли этләр, мәсәлән. Бөтен зыянлы әйберләр бар дөньяда. Мәсәлән, сине килеп тешләргә мөмкин бер ниндер бер э, шөпшә, әй бит, яки умарта булсын, әй бит. Э, ул да сиңа зыянлы булырга мөмкин. Аллаһ Тәгаләдән, чөнки ул аларның Раббысы, Аллаһ Тәгаләгә сыенабыз. Менә шушы сүрәне укып, әйме? Аларның зарары, зыяны тими. Димәк, синең әле зарар китерә торган иң зур әйберең бар, аны кеше, бик сирәк кеше генә аңлый? Ул кешенең нәфесе. Пәйгамбәребез ничек дип дога кылган хөтбә вакытында? Мин шурури әнфусина, үзе безнең нәфесебезнең зарарыннан үзеңә сыенабыз дигән Аллаһ Тәгаләгә. Нәфесебезнең зарарыннан, чөнки безнең нәфесебез безне котырта яманлыкка. Нәфес, җәмәгать, өч төрле була. Берсе аның тыныч, тынычланган, Аллаһ Тәгаләгә итагать итүче. Икенчесе шелтәләүче, шелтәли торган, упрекающий, упрекающая душа. Өченчесе начарлыкка өнди торган нәфес. Менә без, җәмәгать, шушы нәфеснең зарарыннан да, аннары соң ерткыч хайваннардан да, җеннәрдән дә, барысыннан да, димәк, Аллаһ Тәгаләдән, димәк, ярдәм сорыйбыз була. Аңлашылды? Мин шәрри ма халак. Чөнки ул бөтенесен дә яралткан. Вә мин шәрри гасикин изә вакаб. Вә мин шәрри. Нәрсә ул шәр? Менә гел шәр дигән сүз куллана. Шәр ул нәрсә? Начарлык, зло, явызлык, начарлык. Димәк, Аллаһ Тәгалә яралткан начар нәрсәләрнең зарарыннан булды. Вә мин шәрри гасикин изә вакаб. Һәм шулай ук Әгәр дә караңгылыгы капласа, ди, төннең караңгылыгыннан, ди, сыенам, дип әйтте. Төннең караңгылыгыннан. Чөнки төнлә нәрсә тарала? Шайтаннар да һәм бөҗәкләр дә төрле охоталарга чыгалар бит инде, әйме? Этләр дә чыганда иркен хис итәләр инде. Иркен хис итәләр үзләрен төнлә. Менә җәмәгать, динсезләрнең, наданнарның шундый сүзләре бар. Темнота друг молодежи дигән. Моны мөселманнар җәмәгать әйтми. Моны мөселманнар әйтми, бу кәферләрнең сүзләре инде. Темнота ул нәрсә? Анда темнота җеннәр, шайтаннар, хулиганнар, жуликлар, ерткыч хайваннар, бөҗәкләр, Җәй көннәрендә чыга торган шундый. Аллаһ Тәгалә сыенам дип әйтте. Сыенам ди. Ягъни шушындый вакыт гасик караңгы төшә. Менә шушындый вакытта идә вакабе, әгәр дә ул ди караңгылык керсә ди, шушы караңгылыктан сыенам дип әйтте. Димәк, караңгы, караңгылык. Ул, димәк, Бөтенесе дә начар, начар булмаса да, төн бит инде ул кешеләр ял итә торган вакыт. Ләкин менә шушындый вакыт бар, төннең караңгылыгы кешеләргә зыян итә. Төнлә бит инде ишекләрне бикләргә кушкан, тәрәзәләрне ябырга, табак-савытларның өстен капларга. Табак-савытларның өстен капламас, капларлык әйбер булмаса, һич югы бер чыбык куярга. Берәр нәрсә бисмилләһ әйтеп. Димәк, болар барысы да нәрсә? Төн белән бәйле. Ва мин шәрри наффасати фил уқад.